Туған яқ, туған йорт, әтияне негізі, аунап өскен урам, кіндік қаны тамған изге жер. Шермешен районы Иске Кадый авылында бүгінгі күндә 500ләп кеше гомер кичерә. Шушы авылның хөрмәтле кешеләре Салих һәм Рукия гаиләсендә 7 бала дөньяга васыла. Кызганыч, олы уллары сабый чакта йөрәк авыруыннан вафат була. Бүгінгі күндә 6 бала исән-сау гомер итәләр. 5-се Түбәнкама шәһәрендә яши. Олы кызлары Султания Салих кызы Захретдинова Түбәнкама нефтехим җәмгыятендә 35 ел лаборант булып эшләп лаеклы ялга чыга. 5-нче уллары Рәис Салих улы Әхмәтшин гаиләсе белән туган авылында, туган нигездә гомер кичерәләр. Рәис әфәнде зак еллар Татнефть җәмгыятендә электр киләүче булып хезмәт куя. Хәзерге көндә лаеклы ялда. Геройларыбыз туган нигездә җыелып, әти-әнисен бар яктан җылылык белән искә алдылар. Biz bu гаиләдә 6 бала идек. Әти, әни, әби. 9 яшәп яттык менә шушында, шушы йортта. Аллага шөкер, 6 бала да исән-сау. Әти белән әнине зурлап, озаттык инде, Аллага шөкер. Менә бу йортта, тип йортта Рәис белән Фрайга. Алар әти бик озак ятмады. Әти йөреп торды. Әнине 2 елдан артык шушылай икәү карадылар. Аллага шөкер, яхшылап озаттылар. Әлхәмдүлиллаһ. Аллага шөкер, менә Рәис инде ул дип йортта безнең. Аллага шөкер, бөтен безнең каршала, озата. Нәрсәгә авылдан кирәк, бөтенсен сорап торабыз. Бөтен нәрсәне әйтеп торабыз. Ул да безне хәлләрегез ничек дип звонить итешәбез, кайталмасак, кунакка чакыралар, кунакларга кайтабыз. 6 балада ой сайын булмаса да гел кайтып торабыз. Хәзергә хәтле безнең балалар да кайта, хәзер балаларның балалары да кайталар. Аллага шөкер, яхшы иттереп каршы алгач, ачык иттереп киленебез, әлхәмдүлиллаһ, ачык иттереп каршы ала, кайттыгызмы ди, шундый матурлап, күчтән эшләрен тутырып, менә алыгыз дип биреп җибәрә. Шунарга күрә бу йортта кайтасыбыз килеп кенә тора. Бөтенебезнең дә, балаларыбызның да, аныкларыбызның да шушы авылга кайтыйга әле кайтасы килә, Рәис абый чакыра дип шайтырып тора. Менә Алла бирсә, озакламый Рамазан айы башлана. Иң беренче көнне авыз ачтырабыз без. Һәр вакытта ул беренче, без инде шунарга җыенып торабыз. Бөтенебез дә җыелышып кайтабыз, авыз ачтырабыз. Кырбан чалмыйча калганы юк. Бер кочанда кырбан чалдыра, кырбанга да кайтабыз. Сабат туйларына, бәйрәмнәргә гел кайтып торабыз, әлхәмдүлиллаһ. Аллага шөкер, Аллаһның рәхмәтләре яусын аларга. Biz internetте йортта калган кешеләр безгә балаларны кайтулар, китүләр безнең өчен кызык кына. Алар безгә кайтып булышалар. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, авылыбызда менә безнең 2 мәчет бар, икесе дә буш түгел. 5 вакыт азан тавышы да ишетелеп тора безнең авылда. Менә Илә намазына гына да бездә 10-15 кеше ясиккә шулай чыгабыз инде. Без гаиләдә 4 малай, 2 кыз. Мин үзем малайлар арасында мен икенчесе, монда авылда калдым мин. Мин авылда калганга бер дә нитмим дә, кәләмим дә, ни дә мин авылны яратам. Менә бу фотода безнең әтиебез белән әниебез. Әтиебез кызганычка каршы әтиебез фаҗигалы төштә авария белән 71 яшендә халак булды. Әниебез 92 яшына хәтле яши алды. Аның соңгы 2 ел әниебез безнең постилдә булды, аны инсульт белән чирләде ул. Без аны карап, соңгы елларга икесен дә саттык. Мин үзем шушы авылның егетенә кияүгә чыктым. Загардинов Исхак, Исмагил улы, икебез бер авылдан идек. Коннанам белән коннатам, әлхәмдүлиллаһ, шундый матур, озын гомер яшәделәр. Әти 87дә үлде, яни 98гә хәтле коннан әнием яшәде. Алар бик күп эшкә өйрәттеләр безне, бик тату яшәдек без. Инде иремдә үлде, 4 ел була үлгәненә. Хәзер үзем генә балаларым, аныкларым белән бергә яшибез, бер-беребез белән аңлашып, балаларыма хәлемнән килгәнчә булышам, аныкларны карашам. Аллага шөкер, бакчабыз бар, бакчалар тотабыз. Аллага шөкер, бөтенсе дә әйбәт. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, менә без үзебездә, хатыным да, үзем дә, икебез дә диндә 5 вакыт намазыбызны калдырганыбыз юк дисәк тә була. Үзем 40 яшымда намазга бастым. Шуннан бирле мин намазда, әлхәмдүлиллаһ, шөкер, моның өчен мин бик рәхмәтле әтиемә һәм әниемә. Алар безнең рухлашап булып ятсын аларның. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Дөньялар тыныч булсын, сугышлар булмасын.
Balalarımız yakınlarımız kerbezlerse isen soy yaşasınlar. Tanıştıkta, erkinlikte bulgan baylıklarını rahatın görüp belesiz kazanç yaşarken her batçamızga nasip bulsun emin. Elhamdülillah ya Rabbil alemin. Esselatu vesselamu gali Resulike Muhammedin ve gali alihi yeskabi kezmegin. Rabbena etine fid dünya haseneti ve fil ahireti haseneti ve kine gazabın nar. Bi rahmetike elham rahimin emin. Allahu Ekber. Sende sirlerim sıyar Doğanman minim min rahmet sina Gafui teger mağzum şağında Yıvatır süzeler tapmazsam sina Kaygıda birge, şokunda birge Doğan sensiz duramıyım birde Can tapmazsa Sensiz duramıyım berde Can tartmazsa pantarda Ben kayım yuqa Eyle gel bizge Сылтания Салих кызы Захриддинова кызларының бала шақилары Иске Қадый ауылында әби бабай жылысында өткен. Сылтания ханымның ұлы кызы Лилия Исхақ кызы Захриддинова балалар бақшасында хезмәт куя, оннан журналистик өлкәсенә күчә. Бүгінгі күндә Түбән Кама шәһәре 13-ші гимназия-интернатта тәрбия эшләре буенча директор киңәшчесе вазифасын башкара. Шул ук вакытта медиа һәм риторика мәктәбен ачып, балаларны журналистика нигезләренә һәм ораторлык осталыгына өйрәтә. Буш вакытларында түбәтәйләр тегү белән шөгыльләнә. Сеңлесе Ләйсән Исхақ кызы Әхмәтҗанова 22 ел икътисадчы булып хезмәт итә. Аннары педагогика белән кызыксынып, башлангыч сыйныф укытучысы белгечлеген алып, соңгы 4 елын 13-ші гимназия-интернатта тәрбияче булып эшли. Без алган тәрбиябез өчен әти-әниебезгә рәхмәтле дей бер туганнар. Әтием Исхақ, әнием Султания. Әтием һәм әнием бик матур исемлеләр. Һәм алар миңа, минем уйлавымча, бары тик иң яхшы, иң изге якларын гына бирделәр. Әтием дә, әнием дә шушы Иске Кадый авылыннан. Ширмешән районы Иске Кадый авылы. 2 яшь айырмалары бар. 2 ел йөрделәр. Бер мәктәптә укыдылар, бер белсен белделәр. 1977 елда алар өйләнештеләр. 1978 елда мин туганмын. Алар туйдан соң күченделәр Түбән Камага. Түбән Камада яши башладылар. Ул вакытта әле Түбән Кама төзелә генә. Аларның торган йортлары, яшәгән урыннары бер кичкенә генә вагончик булган. Ул вагончик, әгәр дә кичен без аны яксак, утын белән, иртән стеналар шыкырдап ката иде, сап-салкын була иде дип әле дә сөйлиләр. Мин көтеп алынган бала булганмындыр инде. Иң беренче онык, әни иң олы бала. Мине бик яраттылар. Миңа 1 яшь тулгандарак, берничә ай үтүгә әни яңадан авырга узганын аңлый. Һәм инде ул вакытта декретка чыгарга ярамаган. Һәм мине авылга кайтарып куйганнар. Әни эшкә чыккан. Әби сөйли иде, рәхәт ие синең белән, кычкырмадың, җыламадың, уенчык бирә идем дә, үз эшләремне эшли идем дип. Шуңа күрә мин әнидән айырдылар дип бер качан үпкәләмәдем, чөнки әни назын вакытлыча әби биреп торды. Гомумән, без сеңелем белән бик бәхетлеләр. Әти-әни назында күреп үстек, әби бабай назында күреп үстек. Шундый рәхәт булды безгә үскәндә. Әти безне үлеп яратты. Кыз таптың дип әнине битәрләмәде. Әнинең дәвамчылары дип безне тагын да катырак яратты. Әти безне бастырды чаңгыга. Әти безне урамга алып чыга иде. Әти безнең белән идәннәр юа иде. Әйдәгез әле кызлар, идәннәр юабыз дип безгә куша иде дә, үзе дә иң беренче башлап юа башлый иде, без артыннан юа идек. Иң кызык шоклар менә шулар. Алар гел искә төшә. Авылның да шәһәрнең дә бер итеп күрдек. Авылда безнең бөтен каникуллар узды. Безне әби белән бабай көтеп торалар иде. Хәтта шигендер алып куялар иде. Без шәһәр кызлары авылга кайтып, яулык бәйләп йөри идек. Без монда иртән торабыз да, мин үй тирәсен җыештырам, ашарга пешерәм. Әби мине 11 яшеннән ашарга пешергә өйрәтте. Сеңлем чыгып китә иде ишек алдына.
Запасларына жия, бакчага чыга, бакча эшен, жер эшен эшли. Менә шулай бүленгән иде инде безнең. Һәм әби белән бабай каникул җитсә кызлар кайталармы? Без бит анда инде эшләр әзерләп куйдык дип, шулай безне көтеп торалар иде. Гомер-гомергә без бабай белән әбигә рәхмәтле булдык. Безгә эш тәрбиясе бирделәр алар. Безне эшләргә өйрәттеләр. Һәм бер кайчан да без сеңлем белән эштән курыкмадык. Әбием Рукая исемле, ул күрше авылдан, Яктытаудан. Бабай Салих исемле, ул менә аның менә шунда яшәгән урыны булган инде. Монда кечкенә генә йорт булган. Хәзер инде бу йортны зурайттылар. Әнием Султания һәр вакыт энеләрен, сеңлеләрен кайгыртып яшәде. Менә шулай тәрбияләделәр аны. Читкә чыгып китәме шәһәргә? Менә хәзер безнең сәетебез үсте, синең янына күченә, укуга урнаштыр, яшәргә җаен тап дип шулай җибәрәләр әнинең энесен. Әни укырга урнаштыра, общежитие сөйләшә, тулай тораклар. Һәм инде өйләнгәндә дә Султания малайыбыз өйләнә. Әйдә, нәрсә эшлибез? Әни кызлар сорарга да барган энеләренә. Әни эшкә дә урнаштырган бөтенесен. Бер туганнарының балалары тугач та иң беренче роддомнан каршы алып, кайтып, юындыручы ул булган. Безнең әни. Шуңа күрә инде аны бөтенесе апа дип гомер буе олылап яшиләр. Мен безнең әни хәл белгәнне бик ярата инде ул. Ул безне шулай өйрәтте. Мине өйрәтте, мәсәлән. Мин аңа көн сайын диярлек шылтыратам. Кайбер көннәрдә берничә тапкыр шылтыратам. Әнинең борчылганын беләм. Безгә балаларына, оныкларына, туганнарына кайгыра ул. Аның кайгырмаган мәлләре бар микән? Төннәрен тәһәҗҗүд намазларына тора ул. Һәр көнне әйтә: "Мин тәһәҗҗүд намазына тордым, сезгә барыгызга да теләдем, сезгә укыдым" ди. Әни безнең инде 40 яшендә намазга басты. Коръән укый. Әле күптән түгел әйтте, санап барам, менә 34нче тапкыр Коръәнемне чыгарга утырдым дип. Коръән яңадан чыга. Намазлар укый, яулыклар бәйләде. Һәм инде күрәсез, бездә бүген аның кызлары яулыктан. Чөнки тәрбия һәр вакыт ул гаиләдән бара. Әти әни намаз укый икән, безнең әлхәмдүлилләһ, әти дә әни дә намаз укыдылар. Без дә намазлы. Без дә намазлы, безнең балаларыбыз да намазлы. Һәр хәлдә без тырышабыз аларны намазга бастырырга, дингә тартырга. Безнең әни һаман да, мин кайчакта әйтеп тә куям инде, әни, 50гә якынлашам, үзем дә олы хатын бит. Юк, кызым, бәлки менә шулай эшләрбез, тегеләй эшләрбез. Синең өчен борчылам мин. Хәтта әтигә дә әйтә иде. Әти безнең 3 ел элек үлде. Эштән кайтып утырам да, әти инсульттан соң ята. Кызым, су бир әле. Ник баланы бәйләнәсең син, балага бәйләнмә инде дип шулай әни әйтә. Ә мин 40тан узган инде. Югыйсә су бирергә авыр түгел, ләкин әни безне һәр вакыт кызгана, борчыла. Һәр вакыт безне бүтән борчулардан, хаталардан һаманны бирле ул безне алып калырга тырыша. Миңа үземә авыр булсын, сезгә авыр булмасын ди. Менә хәзер сөйләгәндә бер вакыйга искә төште. Әни безнең онкология кичергән кеше. Аның шәгендә онкология таптылар. Ул шешне алдылар. Бик зур шеш булган ул. 8гә 20 иде аның шеше, сантиметр. Операциядә узак барды. Бик борчылдык әлбәттә без ул вакытта. Әни чыкты да аңа һәрбер кеше әйтә: "Султания, үзеңне сакла, газ янына барма, авырны күтәрмә. Без бакчага төшәбез әнигә булышырга. Әни безгә авырга туры килмәсен" дип, бездән алда чаба, эшли. Шын әниләр менә шулай балаларын кайгыртып яшәргә тиештер инде алар. Һәм кайчакта әни ачуланса да, менә бу онкологиядан соң мин анык аңладым. Нинди без бәхетле, безнең әниебез бар. Нинди без бәхетле, аны көн сайын ишетә алабыз. Аны көн сайын күрә алабыз. Бер вакыт әни миңа ачуланганда: "И әни, мин шундый бәхетле, син ачуланасың, димәк ачуланырлыгың бар. Димәк син сау сәламәт, димәк мин бәхетле" дип әйттем. Әлбәттә кырыслыгы да бар. Совет заманы баласы ул, күпне узган, күпне күргән.
һәм ул кырыслык аңлашыла. Гомер буена мин әнигә рәхмәтле булачакмын. Кайтар нигезебез ышык булыр, капка ачып әнием көткәндә, җил давыллар урап узса иде, гомер юлын бергә үткәндә, сиңа булган улы рәхмәтебез, хөрмәтебез әни кабул ит, яшәү ямен тоеп янәшәдә, безнең озак еллар гомер ит, сиңа булган. Әти әни баласына үзендәге иң яхшысын гына тапшыра диләр. Һәм мин моның белән ризалашам. Килешәм. Чыннан да әти белән әни безгә иң яхшысын гына тапшырдылар. Безнең әни, мин бит гади кеше дип әйтсә дә, гомер буе китаплар укый ул. Ул бик хәйлемле, шигырьләр ярата ул. Мин рус мәктәбендә укыдым. Рус садигына йөрдем. Сеңлем белән. Ә менә татарча сөйләшүем өчен әнигә рәхмәтлемен. Чөнки гомер буе безнең әниебез урамда теләсә ничек сөйләшегез, өйдә кеше телендә сөйләшмәгез, туган телендә сөйләшегез диде. Безнең яшьтәшләребез татарча белми, ә без Ләйсән белән татарча сөйләшәбез. Күп кенә оныклар, әнинең дусларының оныклары татарча белми. Ә безнең әни туганнан алып, алар белән татарча сөйләшә. Безгә татарча шигырьләр өйрәтә иде, җырлар җырлата иде, әти гармунда уйный иде. Гомумән алар безгә бөтен мәхәббәтләрен, бөтен яратуларын, бөтен назларын биреп үстерделәр. Һәм мин бик рәхмәтлемен. Әни безнең гомер буе 35 ел Түбән Кама нефтехим предприятиесендә эшләде. Лаборант булып эшләде, сменалы эш иде, 12 сәгать эшли иде. Әни биргән назны мин үз балаларыма да бирәм. Мәктәптәге балаларга да өләшә алам. Балалар белән эшләү, алар белән мәш килү, алар белән төрле конкурсларда катнашу, гомумән көн саен күрешеп сөйләшү минем өчен бер бәхет инде ул. Әни биргән күнекмәләрне, әни биргән барлык гыйлемнәрне мин үз балаларымны тәрбияләгәндә кулланам. 2 малаем бар, әлхәмдүлилләх. Улысына 19, Казанда, Каида укый. Кичкенәсенә 13 яшь, 7нче сыйныфта укый. Малайларым, Аллага шөкер, тәүфыйклы, әйбәт, ихтирамлы. Улысы да көн саен шылтыратып тора, кичкенәсе дә тыңлап үсә. Әбиләрен дә онытмыйлар. Ничек мин әни белән әбине бер тигез күреп үстем, нәкъ шулай ук алар бүген әнием белән, әбиләре белән мине бер тигез күрәләр. Һәм әлбәттә, бу безнең әнинең йогынтысы. Безнең әни белән әтинең яшь чаклары. Бу инде мин, сеңлем, әнинең сеңлесе Фидания. Менә шулай итеп элек бара идек төшәргә, фотографияларга. Кызыгый бит инде. Ә бу инде монда, әнинең туган нигезендә. Монда инде безнең әбигә 85 яшь, һәм барыбызда монда балалар, оныклар, торыклар, әбинең 85 яшенә кайттык. Һәм хәтта кодалар да бар. Ләйсәннең кайнаталары, кайналары. Шулай итеп бергә уздыра идек һәм уздырабыз барлык бәйрәмнәрне шулай җыелышып. Бусы сеңлемнең туйлары. Монда инде шулай ук без бик күбәү туганлык җепләрен һәр вакыт сакларга кирәк дип безгә бабай әйтеп үстерде. Һәр вакыт әйтә иде. Һәр вакыт балаларын җыя иде. Һәр вакыт туплый иде. Кайтыгыз балалар дип. Безнең әби дә, бабай да бик уңган булдылар. Шуңа күрә бездә дә бу сыйфатлар бар әлбәттә. Әни һәр бер балабызны, оныкларын инде, минем 3 кызым бар. Олысына 21 яшь, быел кияүгә бирдек инде. Уртанчы кызыма 15 яшь, кичкенәсемә 10.
һәр берсен ул Коръән укырга өйрәтте. Әйе, әлбәттә, без мәчеткә йөрттек, анда алар укырга өйрәнделәр, әмма без бит инде эшебез күп, пешерәбез, ирләрне карыйбыз, җыештырабыз, балалар белән Коръән белән укыту вакытыбыз җитми. Әнигә җибәрәбез. Әни утыртып, аларны өйрәтеп, шуларны гел укытты инде. Менә хәзер уртанчы кыз белән Коръән укыйлар. Әлхәмдүлилләh. Шуның өчен бик рәхмәтлемен мин аңа. Һәм балалар белән урамга йөрергә ярата ул. Таулар шуарга, әти безне нигә чаңгыга бастырган кебек, әни безнең балаларыбызны чаңгыга бастыра. Үзе дә таулар шуарга ярата ул, чаңгыда йөри көндә. Шундый безне активный әни инде, субханалла. Әниемнең быел юбилее була, 70 яшь тула иншалла. Әнием бәхетле булсын инде. Тыныч гомер итсен. Күп күргән кеше инде ул, шуңа күрә хәзерге вакытта тынычлык та кирәк бит инде. Тыныч тормыш итсен дип телибез инде әнигә. Гомерле булсын инде, исәнлекле булсын Раббым. Әнием бүгенге көндә бик хөрмәтле кеше. Без аны яратып, хөрмәт итеп яшибез. Оныклары, туганнары, дуслары күп аның. Барысы да хөрмәт итә, барысы да ярата. Һәм әнигә үзем дә әйтәм, әни дуа кылам, үз-үзеңне йөртергә язсын, үз-үзеңне барларга язсын. Ул үз-үзең генә түгел, ул бөтен дөньяны барлап яши. Ничек кенә тырышсам да, мин әни кебек булмаячакмын. Безнең әнидәге көч, энергия, әнидәге бөтен дөньяны ярату, ул бик сирәк кешедә буладыр. Һәм мин әнигә гел әйтәм, мин синең кебек була алмам инде, әнием. Син бик бәхетле, шулай яшәргә язсын сиңа дип әйтеп куям инде. Әнигә теләгем, Аллаһ Тәгаләдән гел сорыйбыз без. Без бит дуа кылабыз. Сәламәтлекләр булсын, акыл сәламәтлеге, тән сәламәтлеге бирсен Раббыбыз. Иман ныклыгы, тәүфыйк, үз-үзебезне йөртерлек көчләр бирсен. Кеше күзләренә тилмереп, карап, ширләп ята торган менә мондый авырулар бирмәсен Раббыбыз. Бәхетле булып яшәргә, кадерле булып яшәргә язсын.